Хәерле иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Гөлназ Ибраһимова. Бүгеннән, ягъни 1 декабрьдән 10-сына кадәр бөтен ил буйлап инвалидлар декадасы уза. Гадәттәгечә бу көннәрдә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен бай мәдәни программа оештырыла. Казанда 100дән артык мәдәни һәм спорт чаралары планлаштырылган. Матди ярдәмне 400гә якын гаилә ала. Декада бүген Тимер юлчылар мәдәният йортында Луч тоя белүче кешеләр иҗади студиясеннән гала-концерт белән башлана. 3 декабрьгә түгәрәк өстәл планлаштырылган. Барлык инвалидлар өчен декадада шәһәрнең музей комплексына бару бушлай. Чараларның тулы исемлеге белән Казан мэриясе сайтында танышырга була. Халык шагыйре, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Разил Вәлиевның арабыздан китүенә 40 көн үтте. Казанда зурлап Коръән ашы уздырылды. Олы шәхсебезнең рухына дога кылырга Татарстаннан гына түгел, Мәскәү, Иран, Казахстан һәм Төркиядән дә килделәр. Коръән ашын Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт укыды. هو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا. Халкыбыз өчен зур югалту. Разил Вәлиевның кырыгына Коръән ашы Җәлил хәзрәт Фазлыев вәгазьләре белән башланып китте. Фәнис Яруллинның да шигыре бар бит. Актыккы сулышны алганда, уфтанмас өчен җан ачынып, кулларда егәрлек барында яхшылык кылырга ашыгыйк. Барысы да Татарстаныбыз өчен кадерле Разил абый рухына дога кылырга кулларын күтәрә. Догадан соң Фәрит Мөхәммәтшин Разил Вәлиев белән булган уртак хатирәләр белән бүлеште. Үзенең әсәрләре белән, тормыш юлы белән күбебезгә үрнәк булып торды. Һәм киләчәктә дә, Алла бирса, шулай булыр дип ышанам. Разил Вәлиевның кырыгына аны олылап Иран, Төркия, Казахстан, Үзбәкстан консуллары да килгән иде. Биредә Разил Вәлиевның никадәр бөек булганына инанасың. Мәскәүдә яшәүче безнең милләттәшләребез өчен бигрәк якын кеше, чөнки алар сусыйлар андый матур шигырьләргә, андый бөек язучылар белән очрашырга. Коръән ашына килүчеләрнең берсе дә Разил Вәлиевның арабыздан киткәненә һаман да ышана алмый. Разил Исмаиловичның кырыгын үткәрәбез һәм ул безнең өчен зур югалту. Әле без аны теге аңлап та бетермибез, әле ул вакыт үткән саен без аның зур югалтуын беләчәбез. Мәшһүр Разил Вәлиевның иҗаты да, үзе дә әле озак еллар күңелләребездә яшәр. Кылган догаларыбыз аның рухына барып ирешсен. Миләүшә Галфанова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Дәвам итәбез. Бүген 15нче Бөтенроссия һөнәр яшь режиссура фестивале башланып китте. Ул бер атна дәвамында, ягъни 7 декабрьгә кадәр бара. Фестиваль спектакльләрен барлыгы 6 мәйданчыкта карап булачак. Иртәгә 2 декабрьдә Буа дәүләт драма театрына бару планлаштырылган. Фестивальдә елдагыча белем бирү программасы да каралган. Быел театраль лекция уздырыла. Театр тәнкыйтьчеләре лекцияләрне Татар китабы йортында үткәрәчәк. 15нче юбилей фестивалендә 15 театр катнаша. Төрле яшь категорияләре өчен 16 спектакль күрсәтелә. Һөнәр фестиваленә Красноярск, Алтай, Пермь крае, Удмуртия, Башкортстан, Чувашия республикаларыннан театр коллективлары да килүе көтелә. Россия форумында Татарстан көнендә татарча туй йоласын күрсәтәләр. Балтач районында туып үскән Самат Зыятдинов һәм Сөмбел Ибраһимованың никахлашу тантанасы татар традициясенең ачык мисалы. Ә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары образлы хикәядә катнаша. Ягъни әниләреннән кызына бизәнү әйберләрен тапшыру һәм яулык алыштыру. Болар барысы да иртәгә 2 декабрьдә халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсендә. Иртәгә 2 декабрьдә Мәскәүдә халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсендә Россия форумында Татарстан көне була. Владимир Путин белдерүенчә, безгә чыннан да сәнәгать, фән, мәдәният, спорт һәм цифрлы технологияләр өлкәсендә горурланырлык әйберләр күп. Россия бу юнәлештә үз позицияләрен актив ныгыта. Моңа киләчәк уеннарын уздыру да дәлил, бу иң алдынгы инновацион алгарышларга нигезләнгән яңа спорт турниры. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны вәгазь, ә аннан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Җомга саен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан Диния нәзарәте белән берлектә оештырган Вәгазь телевизион ачык конкурсына килеп ирешкән вәгазьләрне тәкъдим итә. Бүгенгесен Кайбыч имам-мөхтәсибе Дамир хәзрәт Гыйниятуллин яздырып җибәрде. Ул әниләргә багышлана. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә Коръәни Кәримдә Әл-Исра сүрәсенең 23 аятендә әйтә: Әгәр дә сезнең әти-әниләрегезнең берсе яки икесе картлыкка ирешсә, аларны тәрбия кылыгыз, ди. Ягъни аларны тәрбия кылганда сабырлык күрсәтегез һәм уф дип тә әйтмәгез, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ягъни әгәр дә уф дигән сүзнең мәгънәсенә карасак, ул ниндидер начар сүзен дә белгертми, әмма ардым дигәнне, ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әниләребезне, әбиләребезне, әти-әниләребезне тәрбияләгән вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә әти-әниләребез каршында мин ардым инде дип тә әйтергә рөхсәт бирми. Шуңа күрә, әлбәттә, балалар каршында әниләребезнең хакы нинди олы хак булып тора. Шундый риваять тә бар, бер юлы Гомәр бин Хаттабның улы Ибн Гомәр хаҗ кылган вакытта аның яныннан бер яшь егет узып бара. Һәм ул үзенең әнкәсен иң башына утыртып хаҗ кылдыра торган була. Һәм инде Гомәр бин Хаттабның улын күреп, аның янына килеп әйтә: "Әй кардәшем, әйт, ди, менә мин, ди, әниемне күтәреп бүген хаҗ кылдырдым, ди. Мин әниемнең хакын хәзер үтәдем микән, ди. Шул вакытта Ибн Гомәр аңа карый да әйтә: "Әйе, ди, син әниеңнең карынында йөргән вакыттагы бер тапкыр сызлап куюының хакын кайтардың бүген, ди. Әти-әни хакын инде кайтару һәрбер мөселманның бурычы булып тора. Шулай ук Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдис шәрифәсендә әйтте: "Җәннәт әниләрегезнең аяк астында", диде. Ягъни әгәр дә кем дә кемнең Аллаһның ризалыгына ирешәсе килә икән, җәннәткә керәсе килә икән, шушы җәннәткә керү юлы әлбәттә әниләребезнең ризалыгында. Әгәр дә әниләребез безнең кылган тәрбиябездән, безнең йомшак сүзләребездән, безнең тырышлыгыбыздан әгәр дә риза булалар икән, димәк инде без Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез һәм Аллаһы Тәгаләнең җәннәтенә ирешә торган булабыз. Шуңа күрә дә инде әти-әниләребез шушы исән вакытларында аларга карата булган бөтен мәхәббәтебезне бирү, бөтен тырышлыгыбызны күрсәтү һәрберебезнең өстебездә бурыч булып тора. Ягъни бу Аллаһның әмере. Әгәр дә без аларны рәнҗетсәк, Аллаһ та безгә рәнҗи торган була. Әни, әти-әни хакы алар исән вакытта гына түгел, хәтта алар дөньядан киткәннән соң да дәвам итә. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямнан бер сәхабә, ягъни сорады: "Я Расулуллаһ, ягъни әти-әниемне тәрбияләп җирләдем, инде хәзер өстемнән төштеме?" дигәндә, Пәйгамбәребез юк ди. Ягъни әти-әнине әле инде ахирәткә озатканнан соң да әле безнең каршыбызда әле тагын бурычлар кала. Шуларның берсесе алар өчен дога кылу. Ягъни һәр намаздан соң, һәр гыйбадәттән соң аларга җәннәт сорау. Ягъни алар өчен дога кылу бурычы өстебездә тора. Шул ук вакытта әти-әниләребезнең туганнары белән, дуслары белән шушы дуслык, туганлык җепләрен саклау да, менә бу да әти-әниләребезнең каршындагы булган бурычларыбызның берсе. Әгәр дә инде алар бурычка алган булсалар, менә ул бурычларын кайтару бурычы да өстебездә тора. Чөнки алар бит шушы бурычны безнең өчен, ягъни безгә булсын дип алганнар. Бер юлы сәхабәләр икенче бер сәхабәнең юл чатында елап утырганын күрәләр. Нишләп син елыйсың дигәндә, ул әйтә: "Минем өчен, ди, җәннәткә алып бара торган бер юл ябылды бүген, ди. Ягъни бер ишек бүген ябылды минем өчен, ди. Нинди ишек ул дигәндә, минем әти-әнием вафат булды, ди. Ягъни безнең исән әти-әниләребез ул безне Аллаһның ризалыгына китерә торган, Аллаһның җәннәтенә китерә торган бер юл булып тора. Шуңа күрә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәммәбезгә дә насыйп итсен, әти-әниләребез исән чагында аларның кадерен белергә, аларны яратырга, бөтен җан җылысын, тән җылысын аларга бирергә, ягъни аларны шатландырырга, аларны куандырырга Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәбезгә насыйп әйләсен. Инде кемнең дә булса әти-әниләре ахирәттә булса, әлбәттә инде аларны беркайчан да догадан калдырмасын һәм туганнарын, туганлык җепләрен ныгытып яшәргә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп әйләсә иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Ислам динендә әни хакы иң зур хаклардан. Аның турында Коръәндә дә аятлар бар, чөнки әниләр безне 9 ай буе карнында күтәреп йөри, авырлык белән таба. Барыбызга да әниләр хакын белеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Әссәламу галәйкүм вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһ.